Исәнмесез, эфирдә аңлаулыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Мөмкинлеге шикле ознакайлылар өчен Сабан туйы узды. Районыбызның тыл хезмәтчәне 95 яше белән котлаулар кабул итә. Әлмәтлеләр суда хәрәкәт итү өчен кулланыла торган такталарда фестиваль уздырды. Россия хөкүмәте илдә агробиотехнопарклар булдыруга һәм үстерүгә дәүләт ярдәме программасын башлап җибәрәчәк. Быел аңа 1,15 миллиард сумнан артык акча бүлеп биреләчәк дип хәбәр итә Россия министрлар кабинетының матбугат хезмәте. Механизм агробиотехнопарк резидентлары өчен нәтиҗәле ярдәм чарасы булыр һәм безнең авыл хуҗалыгы җитештерүчеләренең ихтыяҗларын үзебездә җитештерелгән материаллар белән тәэмин итәргә ярдәм итәчәк дип фаразлана. Бу үз чиратында эчке базарларга сыйфатлы һәм уңайлы азык-төлек кертүне гарантияли. Агропарклар биотехнологияләр, хайваннар һәм авыл хуҗалыгы культуралары селекциясе, азык һәм азык өстәмәләре, үсемлекләрне саклау чаралары һәм башка юнәлешләр буенча махсуслашачак. Анда фәнни проектлар алып бару гына түгел, шунда ук вак серияле җитештерүне башлап җибәрү, экспериментлар үткәрү, авыл хуҗалыгы продукциясын эшкәртү мөмкин булачак. Авыл хуҗалыгына юнәлдерелгән акчалар авыл кешесенең тормышы яхшыртуга тотылган саллы өлеш дигән сүз. Моңа башка социаль дәүләт программалары кушылында исәпкә алсак, авылларыбызның киләчәге өметле булуына ышаныч арта. Теманы Рәдифә Нугманова дәвам итә. Ширмешән районы Лашман авылына 1849 елда нигез салынган. Бүген дә ул Ширмешән районында иң эре авыл җирлекләренең берсе булып саналган. Биредә 1000-нән артык кеше яши. Лашман авылы җирлегенә тагын бер авыл Әмир керә. Ике авылга барлыгы 1300-дән артык кеше дигән сүз бу. Авыл башлыгы Рафкат Фаттахов сүзләренә караганда, биредә бердәм тату халык яши. Нинди генә эшкә тотынсалар да, барлык сорауларны бергәләп хәл итәләр. Себя считаем богатыми своими людьми. Здесь проживают дружные, дружелюбные, трудолюбивый народ проживает. Вот самое главное богатство нашего сельского поселения. Ике авылда да фельдшерлык, акушерлык пунктлары, мәдәният йорты, балалар бакчасы бар. Мәчет салынган. Әмирдә башлангыч, Лашманда исә урта мәктәп эшләп килә. Икесендә дә газ кергән, су белән тәэмин ителгән. Нефтьчеләр ярдәме белән төзекләндергән чишмәләре, буалары бар, юллары төзек, урамнары чиста. Рафкат Габбасулы сүзләренчә, социаль учреждениеләрнең төзеклеге республика программаларының нәтиҗәсе. Юллар төзеклегенә дә авыл халкы бергәләп өлеш кертә. 2-3 года отремонтировали капитально на средства самообложения 2 родника, отремонтировали один Лашманский, один Амировый там. И на средства самообложения у нас в настоящее время на балансе сельское поселение 2 трактора есть, то бишь 2 тракториста надо, еще прицепные агрегаты есть, косилка, тележки и остальные агрегаты есть. Вот средства самообложения идет еще на содержание этого трактора. Авыл төзеклеген карап тәрбияләп торырга да авыл уңганнары ярдәм итә. Рашад Җиһангиров, Илфак Гыймаддинов һәм Рөстәм Бадамшин авылның алтын куллы осталары. Һөнәрләре буенча автомеханик, токарь һәм эретеп ябыштыручы булган бу ир-атлар теләсә нинди техникага җан өрергә сәләтле. Бергәләп биредә җитештерү кооперативы да булдырган алар. Бөтен эшне эшлибез дияргә була. Чишмә буйларында ясыйбыз. Сулар ватылса, суларны да үзебез ясыйбыз. Водокачкаларда, насосларда да үзебез алыштырабыз. Хәзер бит инде күбесе мини тракторлар ясый, аларга булышабыз без шулай. Су кертә, ким газ кертә, аларга тимерләр кырабыз без. Име шул ниләр, фермерский хозяйстволарга күп эшлибез. Менә шулай яшиләр биредә, бергәләп эшлиләр, бәйрәмнәрен дә бергәләп бәйрәм итәләр. Иң мөһиме авылның матур киләчәген көтеп ятмыйлар, үзләре булдыралар. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Төбәгебез чыннан да кешеләре белән данлыклы. Нефтьчеләр каласында Татарстаныбызның данын еракларга илтүче шәхесләр бихисап. Араларында тарихның тере шаһитлары, кан куйгыч Бөек Ватан сугышы елларында ил өчен, җиңү өчен дип тырышкан әби-апаларыбыз да бар. Шуларның берсе тыл хезмәтчәне Наҗия Насибуллина. Район ветераннар советы һәм илебез президенты исеменнән 95 яшьлек юбилее белән котлаулар кабул итүче ак яулыклы әби белән без дә танышып кайттык. Yukarı mahkemede oturdum. Onda sıyır savuzda buldum. Firmada
Нәсибуллина Ножия апа 1928 елда югары мактамада туган. 13 яшь тулуга 2 атна кала Бөек Ватан сугышы башлана. Һәм 1941 елдан башлап Ножия исемле татар кызының гомере хезмәт белән үрелеп бара. 28 елына туган. Совхозда эшләгән, совхоз нефтяники элек бар ие, мактамада. Эшләгән бер җирдә шул башта сыер савуда, аннан соң птица фермада эшләде инде. И шуннан пенсиягә чыкты инде. Ножия Фәзли Әхмәт кызы 5 балалы гаиләдә туып үскән. Үзе тормыш коргач, бер ул гына үстерә. Улы Хәмид кичкенә вакытта ук тол кала һәм башка кияүгә чыкмый. Өйләнгәч, Җәлилдә яшәгәндә дә, Әлмәткә күченгәч тә, әни гел безнең янда, ди Хәмид ага. Юбилярның килене сүзләренчә, нәкъ менә тырыш булу, эштән курыкмау озын гомернең сире дә инде. Килен кайнана туфрагыннан ярала ди халык. Бу сүзләр әлеге гаиләгә туры килеп тора. 95-тә була торып та, әби күзлексез укый, үз кулы белән ашый алу 3 дистәгә якын үзе кебек кунакчыл, ашык йөзле килен белән бергә яшәүдәндер. 1984 елны мен килен булып төштем. Ул башта бер үзе торды да инде, аннан соң без Җәлилгә алып киттек. Җәлилдә торды, менә 25 еллап бергә торабыз. Без тату гына яшәдек инде. Тату яшәмәсәк, без аны китмәсәк тә алып киттек. Үзе яхшы булды, без дә яхшы булырга тырыштык. Якыннары сүзләренчә, Ножия апа туганнарны, кешеләрне хөрмәт итеп, балаларны яратып яшәргә өйрәтүче кеше. Хәзердә ул йортның терәге, гаилә учагын сүндерми, туганнарны берләштереп, маяк булып яшәтүче кеше. Гөлгенә ханым кайнанасының яшьлеге белән бәйле хатирә белән дә бүлеште. Шунысы истә калган. Безнең Ярый абзый бар иде. Ярый абзый минем кебек кызларны оператор иде. Нигә? Нәди әле авыл. Бекасасга ди. Шуннан ди отка диеп ди, апатадыр икти будай ди, җыеп кайтадыр икти. Менә уйлап торам, Бекасас бит ул шундый җирак менә югары мактам өчен. Шулар менә җыю шуннан барганнар, кайтканнар. Ножия апаның тырыш хезмәте өчен орден медальләре бар. Бүген колакка каты булудан тыш юбиляр сәламәтлегенә зарланмый. Сугышлар булмасын, тынычлык белән яшәргә язсын ди ул. Азнакайда мөмкинлеге шикле өлкәннәр һәм балалар өчен Сабантуй бәйрәме узды. Чарада район җитәкчелеге, ветераннар советы, оешма предприятие җитәкчеләре, гомумән битараф булмаган һәркем катнашты. Бәйрәм уен бәйгеләргә, бүләкләргә бай булды. Игелекле чара хакында Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Кояшлы җылы һавада шәһәрнең Ишкәев паркында җыйналган халыкны район башлыгы Марсель Шәйдуллин сәламләп иң изге теләкләрен җиткерде. Исән сау булыйк, барыбызда чын күңелдән тәбрик итәм. Бик зур рәхмәт әниләребезгә, әтиләребезгә. Балаларыбыз бәхетле булсыннар, ширләмәсеннәр, безне һәрвакыт шатландырып торсыннар. Инвалидлар оешмаларының актив әгъзаларына, спортта югары күрсәткечләргә ирешүчеләргә, юбилярларга дипломнар, истәлек бүләкләр тапшырылды. Шунысы сөендерә, бүген инвалидлар саны бераз кимәде дип билгеләп узды район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Дамир Гыйләҗев. Мөмкинлекләр чыккан кешеләр өчен төрле хезмәтләр күрсәтергә тырышабыз без. Мәгарифтә сәламәтлекне саклау буенча да, аерым санаторийларга җибәрү буенча да. Әлбәттә, иң зур һәм иң авыр проблемаларның берсе инде алар өчен дарулар һәм шундый кирәк-яракларны тәэмин итү. Сабантуй мәйданының төрле почмакларында өлкәннәр һәм балалар өчен уеннар, бәйгеләр, осталык дәресләре оештырылды. Biz türlü programlar taqdim etәбез. Иң беренчесе инде ул үзләренең булган һөнәрләре үзгәртергә, программалары шулай тaqdim ителә инде. Андары үз эшләрен ачып җибәрергә возможность бирелә инде эшлән тәмин күзәгендә. Һәм төрле эшләр инде аларның сәламәтлекләренә зыян китерми торган эшләр тәкъдим итәбез инде. Шулай ук аттракционнар да алар өчен бушлай эшләде. Мәктәп туклану комбинаты тарафыннан табын әзерләнде. Бәйрәмдә катнашучы беркем дә игътибардан читтә калмады. Балалар да, өлкәннәр дә күтәренке кәеф белән, бүләкләр белән кайтып китте. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Быелгы җәй яңа чараларга бай булды. Узган елларда, мәсәлән, Әлмәттә беренче
Sap Fest Almet фестивале узды. Ул сулык буйлап махсус тактага басып, ишкәк белән ишеп барудан гыйбарәт. Бүгін исә бу спорт түрі генә түгел, җәйге ял итүнең дә яхшы усулы. Тулырак Ләйсән Галиева сөйләр. На старт, внимание, марш! Итак, девочки поплыли. Ох ты, сразу же встали. Сапсерфинг кызыклы һәм куркынычсыз физик күнегүләр төре. Яхшы кардио һәм мускул күнегүләр өчен менә дигән. Әлмәт сусаклагычы күренешләреннән ләззәтләнү һәм билгеләнгән маршрут буенча йөзү өчен суга төшәргә теләүчеләр Сап фестиваленә җыелды. Итак, уже понятно, кто сейчас будет первый. Я увидел за рубежом вообще это все, и тоже захотелось, чтобы было это у нас. Начал узнавать, в России у нас развивается это, но в нашем городе этого не было. Фестивальгә әлмәтлеләр генә түгел, башка шәһәрләрдән дә катнашучылар килгән. Кемнеңдер тактага әүвәлге басуы булса, араларында ныклап әзерләнүчеләр дә бар. Как тебе удается так балансировать? Тренировки. А вообще давно тренируешься уже? Ну, годик-два, наверное. Да, и как классно получается. Ну, не сказала бы классно. Сарман районыннан килгән кунагыбызның дистанцияны үтүенә сокланмыйча калучы булмагандыр. Много чем занимаемся, но одной из любимых тем это сапбординг, плюс у меня дети занимаются этим. Приехали на мероприятие, дай бог, чтобы дети заняли призовые места. Ну а я уже для позитива всегда участвую, чтобы был какой-то позитив. Нравственно то, что в таком варианте человек может победить себя и сделать то, что другие говорят невозможно. Сап фестивале бер сулышта узды. Балалар йөзүе, судагы сап, йога, зумба. Костюмлы йөзү беркемне битараф калдырмады. Алдынгылары бүләкләр белән билгеләнде. Вот прекрасная девочка, вы все поднимаем ручки. Раз, два, три. Да, четыре. Ләйсән Галиева, Венера Бакманова, Эдуард Калинкин, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясы. Она пришла первая, даже если за нее не будут голосовать. Вот так вот. Просто чемпион. Әлегә шулар, мин Лина Хәсән, монтаж операторы Динара Гайнуддинова сезнең белән сау булашабыз. Исәнмесез булыгыз.